18 март көнне 10-нчы бөтен Россия татар эшмәкәрләре җыены вакытында гадәттән тыш хәлләрдән зыян күрүчеләргә гуманитар ярдәм күрсәтү акциясенә старт бирелде. Бүгенге көнгә җыелган акчага кирәкле кием салым һәм азык-төлек алынды. Изге гамәлгә волонтерлар да кушылды. Без инде яшьләр бүлеге буларак һәрвакыт актив ярдәмдә. Бүген менә Казан кооперация институты студентлары, Казан медицина көллияте, Кайдан авиация институтыннан активистлар белән ярдәмдә катнашабыз, чөнки ватандашлар ул безнең татарлар да һәм башка милләтләр. Инде 29 март көнне Татарстаннан төялгән азык-төлек киемнәр белән 4 фура ватандашларыбызга ярдәмгә китәчәк. Кеше нинди генә авыр хәлдә калса да, без аларга булышырга тиеш һәм шуңа күрә без бүген барлык татар конгрессы белән аларга булышырга дип килдек. 4 фурага тиелгән Татарстаннан беренче гуманитар ярдәм Донецк һәм Луганск халык республикаларына китәчәк. Акция алга таба да дәвам итә. Авыр хәлдә калган ватандашларга ярдәм күрсәткән эшмәкәрләргә олы рәхмәтебезне белдерәбез.